Нормально ишетелә? Монда. Минем тавышым ату юк. Шушына гына чыкса инде. Аппараттан. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Инде дәвам итә Рамазан айларыбыз. Монда инде ашлар үткәрелә. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтләре яусын. Менә ашлар үткәргән өчен инде кешеләрне монда ифтарга җыйган өчен. Бу инде әлбәттә без шушы гамәлләрне эшлибез Аллаһ ризалыгы өчен. Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен эшләсәң, Аллаһ Тәгалә үзенең әҗерен бирә иншаллаһ. Менә кешенең табигате, кеше бит инде нәрсәдер эшләргә ярата, аның өчен әҗирне өмет итә инде. Мәсәлән, колхозга эшкә урнаша икән, анда бит инде ул акча өчен эшли бит инде. Йортны сала да, анда йортка кереп, анда теге торырга тели. Но безнең бар еще теге дөнья. И менә бу изге гамәлләр ул эшләнә теге дөнья өчен инде. Аллаһ ризалыгы өчен. Менә Аллаһ ризалыгы өчен эшләсәң, Аллаһ ризалыгы өчен, аның өчен әҗер савап була. Менә шушындый ифтарлар үткәрү или өйдә ашлар үткәрү, ул үткәрелә Аллаһ ризалыгы өчен. Аның өчен инде без безгә дөнья дөньяны өмет итмибез. Аллаһ Тәгалә ахирәттә аның өчен әҗерләрен бирә. Кайчан бирә? Ул бирә кыямәт көнендә. Кыямәт көне. Кыямәт көндә бирә. Мисал, кыямәт көне үлгәннән соң Аллаһ Тәгалә безне бөтенебезне терелтә, иншалла, кыямәт көнендә. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, дөньяны Аллаһ бар кылды, дөньяның аның башы да бар һәм ахыры да булачак. Ягъни бу дөнья кайчандыр бетәчәк. Менә безнең дөнья бетүебез уже үлем белән теге дөньяга күчәбез. И кешенең гомере ул кыска, ул озак бармый. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хәдисендә килә 60 белән 70 средний возраст кешенең инде дөньяда 70-н тыяганда пәйгамбәр саллаллаху әйтте, кеше әз чыгар ди. 70, 80, 90, 100, ну 100-не арта алмый кеше. Шуның өчен безнең инде шушындый матур теге йортлардан прописка үзгәртергә туры киләчәк. Күчәсе була безнең бөтенебезгә зиратка инде. И шушы 2 метр, 2 метр анда инде безнең бар, 2 метр, 1 метр. Менә әйтәбез. И шушы безнең квартирабыз шунда булачак, и шунда карап без нәтиҗә ясарга тиеш. Шушында без нәрсә әзерләдек. И Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте, шушы 2 метр, 1 метрга нәрсә алып бара, мәйт, мәйтне зата. Аның зата гаиләсе, гаиләсе зата, беренчесе. Аның зата малы. Һәм өченчесе зата гамәлләре ди. Гамәлләре. Аны зата гамәлләре. Гаиләсе моны мәетне зата, кире кайтып китә. Малы зата, кире кайтып китә, аның белән бергә кабергә килеп китә менә шушы гамәлләр. Менә шушы ифтарлар үткәргән Аллаһ ризалыгы өчен дә бик кирәк булачак инде. Садака биргән. И менә бу Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи вәсәлләм әйтте, менә бу ифтар бит инде. Ман фаттара сайман кана лаху мисла аҗрихи гайру аннаху ла янкусу мин аҗри сайми шай'ун. Кем дә кем ураза тотучының авызын ачтыра икән, аңар шул ук савап була. Ураза тоткан савап була. Мәсәлән, бер кешенең авыз ачтырды икән, бер кешенең бер кеше ураза тота икән, и син шуңар финик бирдеңме, су бирдеңме, авыз ачтырдың. Ул бит ураза тотты. И аның уразасы аңар да була савабы, и аның уразаның савабы сиңа да бара. Ә мәсәлән, монда ничә кеше? Мәсәлән, бер 40 кеше бар икән. 40 кеше бар икән. 40 кешенең ураза тотуның савабы авыз ачтыручыга бара. Һәм бер кемне дә кимеми дигән инде. Ягъни менә бу кабергә кергәч, монда валюта үзе үзгәрә. Бу дөньяда безнең валюта инде рубли, доллар, анда машина, евро һәм башка нәрсә генә юк инде. Но вертолет белән машинаны или йортны без монда алып керә алмыйбыз. Долларларны алып керә алмыйбыз. Әйтте бит инде, гаиләсе кире кайта, малы кире кайта, аның белән бергә только гамәлләре китә дип инде. И бик мөһим менә бу авыз ачтыруны Аллаһ ризалыгы өчен итү. Чтобы кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә аның өчен әҗерен бирсен дип инде. Кыямәт көне ул тәрҗемә ителә судный дин дип инде. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, мин бөтенегезне сезне ди, дөнья беткәннән соң кабердән чыгарам ди. И анда без җавап бирәбез Аллаһ каршында тормыш ничек без тормышны алып бардык инде. Анда үлчәүгә куялар безнең гамәлләрне, савапларны куялар, гөнаһларны куялар. Саваплар басса дигән ул җмаха керә иншалла. Кыямәт көннән соң нәрсә? Анда ике генә юл дип килә. Ягъни әле аңлатмадым, менә бу кабер тормышы әле ул аерым тормыш. Әле ул кыямәт көне түгел. Кыямәт көне хәтле кеше яши менә шушындый э, тормышта, кабердә инде. Но ул 1 метр, 2 метр дигәндә, ул безгә күзгә генә күренә. Анда икенче төрле рәвештә ул яши. Без аны күрә алмыйбыз. Ул төшкә ошаган. Мәсәлән, без төш күрәбез икән, безнең төш, төшне беркем күрә алмый. Только без генә күрәбез. И менә бу кеше вафат булды икән, кеше кабергә керде, без он, анда берни аппаратура подключить итә алмыйбыз анда. Анда нәрсә ул күрә ул, нәрсә, ничек яши ул анда. Но без беләбез, ул анда Теге дөньяда нәрсә булачак? Кайдан? Менә бу Коръәннән инде. Аллаһ Тәгалә безгә менә шушы Коръәнне индерде. И шуннан без беләбез, теге дөньяда безнең белән нәрсә булачагын. Бу хәбәр, бу теге 1400 ел элек иңгән Коръән. Хәзер инде без Коръәнгә кайтыйк, Коръән. Нәрсә ул Коръән? Нинди китап ул? Нәрсә дип әйтәсез? Инструкция. Инструкция дип әйтәбез инде. Тагын нәрсә ул Коръән? Ал нәрсәнең сүзләре? Аллаһның сүзләре. Тагын кем нәрсә белә? Коръән нинди сүз ул? Да, мусульманнар беләр, Коръән, Коръән дип инде. Нәрсә ул аны теге ашларда укыйлар инде. Күп кеше аңламый инде ул аны. Изге китап дип саный. Нәрсә ул Коръән? Коръән ул коры гына түгел. Коръән ул ул безгә тормышта ничек дөрес итеп тормышны алып барыр өчен инструкция бирелгән. Аллаһ Тәгалә бирде. Бу әйтик инструкция. Инструкция. Ул безнең телдә әйткәндә инструкция. Мәсәлән, менә моның үзенең тоже китабы бар, аны язылган ничек дөрес итеп кулланырга. Машинаны сатып алабыз, тоже анда язылган, нинди бензин салырга, нинди соляра салырга, аны конструкторлар язганнар инде. Телефонның да нәкъ шулай ук бар инструкциясе инде. Кем язган? Конструктор. Хәзер без алабыз кешене. Кешенең бар җаны, бар тәне. И шушы җан белән тәнне дөрес итеп кулланырга кирәк безгә. Аның өчен нәкъ Аллаһ Тәгалә иңдерде менә шушы Коръәнне, чтобы шушы җан белән тәнне дөрес итеп кулланыр өчен. Менә бу тормышта. Әгәр дә шушы Коръәнне укып без шул буенча яшәсәк, кеше ике дөньяда да бәхетле була. Кеше ике дөньяда да бәхетле була. Менә без, безнең максатыбыз инде бәхетле булу. Но ул бәхетле булуыбыз безнең менә кабергә хәтле терәлә инде, кабер. Но ул гына җитми безнең бу дөньяга. Безгә кирәк кабердә яшәү, әле кирәк кыямәт көнендә яшәү кирәк. Кыямәт көннән соң җәннәт Яисә җәһәннәм. Җәһәннәм дигәндә безнең телдә әйтмешли ул как бы менә бу дөньяда да кеше җәһәннәмне бар кылды. Ул төрмәләр дип әйтәбез инде. Менә төрмәләр бар бит. Ул бит инде безнең телдә әйтмешли ул как бы тоже тамук кебек була инде. То есть кешенең лишать итәләр воляны инде. Ул анда яши. А нәрсәгә кирәк ул? А чтобы преступникларны изолировать итәр өчен, яхшы кешеләрдән инде. Изоляция ясар өчен инде. Монда да Аллаһ Тәгалә җәһәннәмне бар кылды, чтобы начар кешеләрне изолировать итәргә яхшы кешеләрдән. Ә җәннәт ул инде ул мәңге теге рәхәт тормыш. Җәннәт ул оҗмах татарча, русча рай була инде ул. Җәннәт турында тоже без мәгълүмат белә, беләбез Коръәннән инде. И кеше Аллаһка ышанса, Коръәнгә ышанса, менә шушы кыямәт көненә ышанса, Ул үзен контрольдә тота башлый. Ул уже курка хәмер эчәргә, наркотик та итәргә, үзенең э, семьясын да рәнҗетергә курка. Кешенең хакына керергә дә курка. Чөнки менә бу кыямәт көндә ана өчен җавап тотасы була кеше. Ә кем менә бу кыямәт көненә ышанмый, ул любой преступление итәргә может. Ну, законнан куркып булырга итәргә может, но может куркмаска инде, но кем Аллаһ Тәгалә ышанды, менә бу кыямәт көненә курка. Потому что кыямәт көндә һәрбер әйткән сүз өчен, һәрбер гамәл өчен Аллаһ каршында җавап тотасы була. Но әгәр дә кеше үзен контрольдә тота икән, ул вакытта ул бәхетле була. Менә әйтәбез, мәсәлән, инструкция дип. Менә э, правила дорожного движения бар. Если, мәсәлән, Казанда правила дорожного движения отменить итсәң, нәрсә була? Да. Монда да то шулай ук Аллаһ Тәгаләнең законнары бар. Аллаһ Тәгалә куйды менә бу Коръән, шул буенча яшәгез дип. Аны приступать итмәлегез дип, ул вакытта бәхетле булырсыз дип. Монда да нәкъ шулай ук кешенең бит инде теге правила дорожного движениене нарушать итәсе килә, но нарушать итми, потому что штраф килә, штраф килергә мөмкин аңа. Шуның өчен ул аннан курка. И менә бу Коръәндә, менә бу Аллаһ Тәгаләдән куркуда, кыямәт көнендә ышануда кешене менә бу начар гамәлләрдән тота. И менә бу инструкциясе безгә именно бәхет бирә, әгәр дә без аны шул буенча яшәсәк. Иншалла. Хәзер тарих Коръән буенча кайтыйк. Бу кайта 7 гасырга. 7 век нашей эры дип әйтәләр. Җиденче гасыр 1400 ел элек примерно ул булды. Аннан да күбрәк ел элек Коръән инде. Аллаһ Тәгалә сайлады пәйгамбәрне. Аллаһ Тәгалә кемне тел шуны сайлый инде. Аллаһ Тәгалә дөньяга җибәрде пәйгамбәрләрне, илчеләрне. Менә посланник дип әйтәбез. Мәсәлән, э, президентның посоллары бар бит инде, әйме? Һәрбер дәүләтнең. Ул представлять итә шушы дәүләтнең инде, башка дәүләткә барса. Бу да Аллаһ Тәгаләнең илчеләре Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен халыкка ирештереп торды. Юл булды Мухаммад саллаллаху алейхи вәсәлләм, аның исеме. Мухаммад саллаллаху алейхи вәсәлләм. Мухаммад саллаллаху алейхи вәсәлләмгә 40 яшькә хәтле ул булды гади кеше. Ул әле пәйгамбәр булмады. Ул аны пәйгамбәр икәнен дә белмәде. 40 яшьтән соң Аллаһ Тәгаләдән Аллаһтан Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хәбәр килә башлады. Ягъни Коръән иңә башлады. Җибраил фәрештә аша. Җибраил фәрештә аша. Урысча Гаврил дип атала, э, арабча Җибраил дип атала инде. Җибраил фәрештә. Ул посредник була, Аллаһ белән пәйгамбәр арадашчы. Имна Аллаһ Тәгалә Җибраилгә хәбәр биреп, Җибраил фәрештә пәйгамбәргә саллаллаху хәбәр китереп торды 23 ел эчендә. 23 ел. Постепенно менә 23 ел дәверендә Коръән иңде менә шулай аят-аят белән. Ул 600 ничә бит монда? 604 ме 605 ме бит монда. И полностью менә бу сүзләр ул 100% Аллаһның сүзләре, бөтенесе. Бер сүзе дә монда кеше сүзе кермәгән. Аллаһ Тәгалә моны саклый үзе. Уже 1400 ел инде ничек безгә менә хәтле килеп җитте, бер хәрефе дә үзгәрмәде. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу бит инде булды сахабалар. Сахабалар. Бу сүзне кемдер беренче ишетәдер. Сахабалар урысча ул переводится сподвижники. Кем ул сахаба? Кем Мухаммад саллаллаһу алейһи күрде? Живой килеш. Аңар ышанды һәм иманда үлде. Менә бу сахаба дип атала. Алар примерно 100 мең, 100 мең булган сахабалар. И менә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху Коръәнне сахабаларга сөйләде. Сахабалар аны Коръәнне яздылар. Яздылар алар менә мондый биткә түгел, теге ул вакытта мондый булмады. Алар яздылар тиреләргә, хайваннарның тиреләренә язганнар, яфраклары язганнар, ташларга язганнар. Элекке заманда дәрескә йөргәннәр ташлар күтәреп ташка язып торганнар инде. И аларның арасында барырга килә башлады Коран хафизлар. Коран хафиз кем Коранны яттан белә инде. То есть ул иңә иңеп торды, Пәйгамбәр саллаллаху сөйләп торды, кемдер ятлап барды. И менә бу 23 ел, 23 ел. Кайчан Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху 63 яшь тула, ул инде теге дөньяга күчә. Ул вакытта 23 ел эчендә зур вакыйгалар була, менә шушы Гараб утравында. Зур вакыйгалар була. Анда күп сугышлар була. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху бит инде Мәккә шәһәрендә торгач э, өнди башлады дингә. Кемдер дингә килде, кемдер килмәде, кемдер каршы чыкты. В основном Мәккә шәһәрендәге теге правительство дип әйтәбез, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху диненә каршы чыкты. Чөнки Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху шундый динне алып килде, ул гадел дин. Ә өстәге кешеләр алар моны теләмәделәр инде. Ике Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху иярде, аны кайберләрен үтерделәр, кайберләрен җәберләделәр, кайберләрен кыстылар инде. И алар мәҗбүр булдылар Мәккә шәһәреннән Мәдинәгә күчәргә. И Мәдинә шәһәрендә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху образовать итә исламское государство. То есть ислам дәүләте барлыкка килә башлады шунда. То есть анда мусульманнар барлыкка килә башлады, ул вакытта мусульманнар булмады, ул вакытта сынымнарга, потларга табындылар инде. И монда Мәккә шәһәрендәге патшалар, то есть мэр моны күреп инде җыеп халыкны китте сугыш белән Мәдинә шәһәренә. Хәзер Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху көчләнә дип, безне хәзер басып ала дип инде. И беренче сугыш мусульманнар җиңделәр. И шулай күп сугышлар булды, переменный белән успехом барды, мусульманнар җиңделәр, җиңелделәр. И в конце концов мусульманнар Мәдинә шәһәрендә күбәйде. 10 ел дәверендә. 10 меңгә хәтле җитте. Аннары алар киттеләр Мәккә шәһәрен алырга, но уже сугышсыз аны алдылар, уже курктылар сугышырга инде. Шулай постепенно, постепенно теге Араб утравы мусульман дәүләткә әйләнде инде. Анда Иран, Ирак та керде, анда бөтен Саудовская Аравия, бөтенесе керде инде. И менә бу сахабалар, которые Коръән ятладылар, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху вафат булганнан соң, моны бит инде хәзер Коръәнне ничектер башка поколениега күчерергә кирәк бит инде. Безгә хәтле шулап килсен өчен инде. Ул вакытта мусульманнарның җитәкчесе булды Абу Бакр. Абу Бакр. Ягъни Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху ул мусульманнарның патшасы булды. Как президент дип әйтәбез, ул вафат булганнан соң күчә Абу Бакрга. Абу Бакр ул идарә итте. Ул как бы президент булды инде, патша булды мусульманнарның. И ул әмер итте бөтен галимнарны җыярга, Коран хафизларны җыярга. И назначать итте специально язучыны. И шушы язучыга диктовать иттеләр Коръәнне, ул аны язды. И аны дүрт нөсхага күчерделәр, дүрт экземпляр дип әйтәбез. И шушы дүрт экземплярны мусульман дәүләтләренә почмакларына җибәрделәр. И менә шушы экземплярлар дип әйтәбез, безгә хәтле килеп җитте. Менә шул буын-буын белән инде. 1400 ел элек ничек инде безгә хәтле килеп җитте менә. Менә еще мин истә кечкенә вакытта әбинең менә шушындый бер язмалар бар иде. Коръән иске битләр 19 гасырны караган идем анда. И нәкъ менә хәзер Коръән кебек ул да нәкъ шундый булган. То есть бер хәрефе дә үзгәрмәгән инде. Менә мин әзрәк кенә тарихны монда сөйләдем, ничек безгә Коръән килеп җитте. Без аны белергә тиеш, без бит мусульманнар. Ягъни менә бу Коръәнне тарихын без аны обязательно белергә тиеш. Менә бу Коръән безгә хәтле ничек килеп җитте. Безнең ничә минутта? 55. 55 вакыт бар. И шунда Аллаһ Тәгалә Коръәндә үзе турында хәбәр итә. Нәрсә дип әйтә Аллаһ Тәгалә үзе турында? Беренчесе хәбәр итә Ихлас сүрәсендә. Әгәр дә сорасалар, кем ул Аллаһ? Сөйләп бир миңа Аллаһ турында. Беренчесе Ихлас сүрәсен сөйли аласыз. Кул хуаллаху ахад. Анда Аллаһ Тәгалә әйтә, әйт син, ул Аллаһ бер. Аллаһ үзе турында әйтә бер дип. Ике дә, өч тә түгел, биш тә түгел, бер дип әйтә. Аннары Аллаһ Тәгалә үзе турында әйтә Аллаһу Самат. Аллаһ Тәгалә мәңге. Нет начала, нет конца. Безнеке начало бар, конец үлем белән теге дөньяга күчәбез. Аллаһ Тәгаләнеке юк, ни башлангычы юк, ни ахыры юк, Аллаһ Тәгалә андый юк. То есть самодостаточный Аллаһ Тәгалә. Самодостаточный Аллаһ Тәгалә бер нәрсәгә дә мохтаҗ түгел. Аллаһ Тәгалә ни в чем не нуждается. Имеется в виду, без ашыйбыз, без ашауга мохтаҗ. Ашагач, бәдрәфкә йөрибез. Өйләнергә мохтаҗ, әти-әнигә мохтаҗ, балаларга мохтаҗ. Аллаһ Тәгалә бер әйбергә дә мохтаҗ түгел, ни в чем не нуждается. Аннары өченчесе Аллаһ Тәгалә әйтә, ләм ялид вә ләм юлид. Тумады һәм тудырмады. Тумады, тудырмады. Тумады дигән сүз, димәк, аның әти-әнисе юк. Тудырмады, аның балалары юк. Аның внуклары юк, әни, аның әби-бабасы юк. Мин ничә тапкыр әйтәм, мин туган әйтәм, теге кайбер кешеләр э, балаларын өйрәткәндә ала бабай дип әйтәләр. Ала бабай дигәч, син чагыштырасың кеше белән Аллаһны. Аллаһ Тәгалә кеше түгел. Аллаһ Тәгалә бабай түгел, Аллаһ Тәгалә сакаллы түгел, Аллаһ Тәгалә карт түгел. Аллаһ Тәгалә вообще ир кеше дә түгел, хатын-кыз да түгел. Ул бүленми аны әйбергә. Аллаһ Тәгалә ашауга да мохтаҗ түгел, эчүгә дә мохтаҗ түгел, йокларга да мохтаҗ түгел. Каян беләбез? Аятул Курсидан. Аятул Курсида Аллаһ Тәгалә әйтә, Аллаһ Тәгалә ди, йокы да алмый ди, йокын сорау да алмый ди. То есть он не нуждается ни во сне, и Аллаһ Тәгалә не дремлет дигән инде. Һәм дүртенчесе, Аллаһ Тәгаләгә берникем дә тиңдәш юк. Тиңдәш юк Аллаһның. То есть Аллаһ Тәгаләнең нет равного беркемдә дә. Менә бу Аллаһ турында беренче мәгълүмат шуннан Ихлас сүрәсеннән беләбез. Кул Аллаһу ахад. Аннары икенче каян белә алабыз? Аятул Курсидан белә алабыз. Әйттек инде, Аятул Курсида Аллаһ Тәгалә әйтә, то, что Аллаһ Тәгаләне йокы да алмый, кымсырау да алмый, Аллаһ Тәгаләнеке бөтен күкләр, бөтен җир, җир Аллаһныкы. Аллаһ баракка китерде ди менә шушы нәрсәне инде. Ишеннән дә шундый кагыйдә бар, Үзеннән үзе әйбер барлыкка килми, аның бар ясаучы. Өстә, моны кемдер ясады, моны кемдер ясады, мәчетне кемдер төзеде, телефонны кемдер ясады, ә безне кем ясады? Безнең бар акыл, моның да бар, мәсәлән, компьютеры, безнең дә бар компьютеры. Бу компьютер бит инде үзеннән үзе барлыкка килмәгән, аны кеше ясаган. Ә кешенең компьютеры каян килгән? Кайсы, кайсы катлаулырак? Кеше ясаган компьютерымы или кешенең компьютерымы? Кешенең компьютеры монда катлаулырак, более сложнырак. Ә ничек инде үзеннән үзе бу компьютер барлыкка килә ала? Или ничек үзеннән үзе безнең йөрәгебез барлыкка килә ала? Теге WhatsApp-лардан җибәрәләр, ул бәлки дөрес мәгълүматтыр дип беләм мин. Кешедә кан тамырлары бар. Теге километраж буенча караганнар, Э, примерно около 100 тысяч километров килеп чыга. Безнең кан тамырлары 100 тысяч километров. Әгәр дә без аны менә болай сузсак инде. Уйлап карыйк, ничек безгә менә шушындый кан тамырлары монда сыйган микән? Мәсәлән, 100 километрлы э, кабель алабыз. 100 километр әле 100 мең түгел. Сыйдырып карагыз менә бу помещениега шуны. Ә безгә Аллаһ та 100 мең километрны менә кан тамырлары монда сыйдырган. И кан безнең йөреп тора, постоянно туктамый. Аның бар монда нәрсәсе? Моторы бар. Йөрәк. То есть менә монда китерә торган мотор теге суны йөртә бит инде монда. Аның моторы туктаса, электричество бирмәсә, ул туктый. Ә безнең монда ничек нишләп туктамый микән? Гел йөри, йөри, гомер буе менә монда туктый, йөри, йөри, постоянно йөри. Кем аны куйган, кем аңа энергия биреп тора шушы канга? И карыйк үзебезнең тәнгә. Аяклар үз урында, тән үз урында, баш үз урында, куллар үз урында. Безнең күзләребезне Аллаһ Тәгалә куйды өскә. Колакларны өскә куйды, авызны өскә куйды. Самый күркәм агзалар ул өстә. Әгәр дә шушы күркәм агзалар аста булса, без ничек күрерик? Менә бу да күрсәтә, Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, мин кешене ди иң күркәм рәвештә бар кылдым, иң күркәм. Хайваннар белән чагыштырсак, кешене хайван белән хайван йөри бит инде дүрт аяк белән. Аның башы, тәне бер тигез. Ә безнең башыбыз өстә. Иң күркәм агза. И без шушы иң күркәм агзаны, башны Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылганда, намаз укыганда аска куябыз, тәпи йөри торган җиргә. Әйтәбез, менә мин Аллаһ каршында үземне буйсындырдым, мин буйсындым Аллаһка дип. Менә бу Аллаһ турында мәгълүмат. 50 нче минут әле? 55. 55 әзрәк вакыт бар әле, иншалла. Аннары Аллаһ Тәгалә турында мәгълүмат әйтә алабыз Коръәндә Әл-Фатиха сүрәсе. Әлхамдулиллахи раббил галәмин. Әйтә Аллаһ Тәгалә үзе турында. То есть хвала Аллаху Господу миров. Мактау, бөтен мактау Аллаһка, галәмнәрнең Раббысына. И шушы аяттән беләбез, галәмнең Раббысы бар. Галәм это мир, вот это мироздание, все, менә то, что менә бу без күрәбез, что күрмибез инде. Бөтен күкләр, бөтен йолдызлар Аллаһ Тәгаләнеке. И без Аллаһ Тәгаләгә мактау әйтәбез, то, что Аллаһ Тәгалә безнең өчен менә шушы нәрсәне бар кылды. Аллаһ Тәгалә бар кылды кояшны кеше өчен. Аллаһ Тәгалә бар кылды айны кеше өчен. Аллаһ Тәгалә бар кылды хайваннарны, малларны кеше өчен. То есть э, сыер сөт бирә, ит ашыйбыз. Кояш безнең өчен җылытып тора, нур биреп тора, яктылык. И менә шушы кояш өчен Аллаһ Тәгалә бездән бер тиен дә сорамый. Менә, мәсәлән, без ипи сатып алабыз кибеттән. Аның бәясе, мәсәлән, 30 ничә сум. 34 мы, 35 мы, примерно инде 40 сум да бар, анда төрлечә бар. И шушы бәяне куйган кибет. Кибеткә хәтле куйган анда инде теге пекарня, анда хәтле куйган колхоз үзенең бәясен. Без беләбез, ипи кайда үсә, басуда үсә. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә әйтсә, мәсәлән, кояш өчен түләгез дип әйтсә, кояшның нуры өчен, җылылыгы өчен, ипинең бәясе күпме булыр иде микән? Яңгыр өчен түләгез дип әйтсә, Аллаһ Тәгалә, мәсәлән, ипинең бәясе ничә миллион булыр иде микән? Җир өчен түләгез дип әйтсә, ипинең бәясе күпме булыр иде микән? Шуның өчен Аллаһ Тәгалә әйтә, уйлагыз, фикерләгез ди. Ипи сезнең безнең өстәлебезгә килеп җитә нинди Аллаһ Тәгалә теләмәсә, ипи дә безнең өстәлгә килеп җитмәс иде. Яңгыр булмаса, ипи булмас иде, кояш булмаса, безнең бернәрсә булмас иде. Без, мәсәлән, электричество өчен акча түлибез, газ өчен акча түлибез. Түләмәсәк өзәләр. Ә Аллаһ Тәгаләнең яктылыгы өзелми, Аллаһ Тәгаләнең җылылыгы, җылыгы өзелми, безгә һаман да килеп тора. И шуның өчен Аллаһ Тәгалә әйтә, миңа шөкер итегез, ди, рәхмәт әйтегез, ди. Ә кичә дәресләрдә үттек без, иң зур шөкер ул була Аллаһка буйсыну. Ул намазга басу, ураза тоту, хаҗ кылу, менә бу була инде, иншалла. Шуның белән мин тәмамлыйм да, иншалла, субханакаллаһ бихамдик, әшһәдү ән ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.